Күкрәп дөньяга хуш йөз бөркеп, умырзаялы яз килгәндә, әмма бирешергә теләмәй горур кыш бурандарын уйнатканда, 20 февраль көне кадерле кешебез Альбина Фәрваз кызы Миннебаева үзенең 35 яшьлек гомер байрамын билдәләй дип язалар безгә Юлдыбай авылыннан килгән хат елдарында. Кадерле без 1984 елның 20 февралендә Кырмыскалы районының 5 уңган авылында дөньяга килә. Тормыш кушуы буенча күгәрсен яктарына килен булып төшә. Бына инде 15 ел без уның менән тату гомер итәбез ди безгә юбилярның тормыш иптәше Айтуган агай. Мөхәббәт емештәре булып бер кыз, 2 ул дөньяга килә. Кыздары Ләйсән яңа хвалын утарында 9 класста белем ала. Улдары Араслан 7, Тимерлан 5 класста укыйдар. Альбина Фәрваз кызы Юлдыбай авылында библиотекала. Тормыш юлдашы Айтуган Хайбулла улы күгәрсен юл төзү һәм ремонтлау идаралыгында эшләйдер. Бәхетте бит байлык билдәләмәй. Өйдә ян һөйгәнең йылмаеп каршы алха, балаларыңдың көлгән тавыштары яңгырап торһа, шул ысын бәхеттер. Ошулар ысын яшәү мәгънәһе. Безнең өчен изгеләрдән изге ян, яраткан катын, йөрәк елыңды ялламай өләшүсе әсәй булганың өчен Худайга рәхмәтлебез. 35 ядыңды каршы алган иртәлә, һиңә какшамат сәламәтлек, мәңгелек әйектәй озын гомер теләйбез. Йөрәгеңдә һис касанда яшьлек дәрте һүнмәһен, алда сәскәле емешле яйдәрең, якты көҙҙәрең көтөп торһын. Гомер биргән сабыйдарыбыҙҙың изгелеген күреп, кулга кул тотоношоп, арымай атлай кале гомер үренә, дип тамамлай котлау сәламен һеҙҙең яҡындарығыҙ һәм матур шиғыр юлдары ла юллайҙар. Һәр яңы көн бәхет алып килһен, алһыу таңдары күмһен шатлыҡҡа, йәшәү дәрте янһын йөрәгеңдә, ҡартайырға бер дә ашыҡма. Иң изге теләктәр менән барлыҡ туғандарығыҙ исеменән тормош иптәшегеҙ Айтуган, ҡыҙығыҙ Ләйсән, улдарығыҙ Арыҫлан һәм Тимерлан. Hakta
la la